Каралы Зөләйха, без хәзер дөньяны коткаручылар булып чыгабызмы инде? Ләкин син моның нинди зур җаваплылык икәнен беләсеңме соң? Мин барында борчылма син. Син бит минем белән. Икенче бөртеге, икенче әкият. Шаугыр килеп бәйрәм иткән җирдә, курыкмыйча һичбер нәрсәдән, әкият көчен эзләп тапканнан соң, сез кайтырсыз бире янәдән. Ишекләр ачылып китә, әкият башланып китә. Зур дөньяны без күрербез, бәйрәмгә килеп җитәрбез. Якты төсләр бергә әйләнә, безне әйди ул үзенә. Җырла дие, күңел аш әйтә, геройларыбызны бәйрәм көтә. Ого! Шундый сәер хис, әйтерсең лә без великаннар илендә. Яки лилипутлар. Бүҗәкләр. Оларда ниндидер бәйрәм бугай. Бу бит Сабантуй, татар халкының милли бәйрәме. Язгы кыр эшләре беткәч үткәрәләр аны. Hey, каршыла Сабантуйны, әйдә уйна җырла. Нәкъ кешеләрдәге кебек. Быргы бәйрәм бит бу, бери әйдә җырла. Шәп, әйдән әтегендә күләгәле җиргә барабыз. Аннан яхшырак күренә. Рома, син ишетәсеңме? Онда кемдер елый кебек. Нишләп елыйсыз сез? Кем кыерсытты? Biz bal әзерләдек ел буе эшләп, Сабантуйга бүләк бирергә теләп. Явыз быжан тартып алды балны, ул шундый зур һәм бик куркыныч. Хәзер Сабантуйга ни белән барыйк? Бик аяныч хәл, оятка калдык. Бу юлы миңа йорт иясе булып калсам һәм кешеләрчә сөйләшсәм ярамыймы? Юк, ярамый, бу бит тылсым. Әкият кәләктеңме? Башка кыяфәткә керәсең. Димәк, сез бал җыйдыгыз. Ә Быжан аның барсында тартып алдымы? Кайда ул Быжан? Хәзер мин аңа күрмәгәнен күрсәтәм. Дөрес, Рома. Әйдәгез бергәләп балны ничек кайтару һәм Быжанга җәза бирү турында план корыйк. Мин сымаланы каян алырга икәнлеген беләм. Әкрен тавышланма. Андый агач бар бездә. Нәрсә эшләмәкче булалар алар? Нинди сумала ул тагын? Ай! Тизрәк булган, тизрәк булган. Син минем саруымны кайнатма. Ой. Ай. Төсе бераз тыдыгырак, исе яхшырак. Бу эликсирны эштә барып җит әкияткә. Тылсым исе килә. Сезнең өчен, кадерлеләрем. Бигрәк кызу. Кызганыч, сез оча белмисез. Борчылма. Без бу агач янына бер кайчан да барып җитә алмаячакбыз. Рома, карале. Бу бит йорт иясе. Качыгыз, качыгыз. Чынлап та, бу бит безнең йорт иясе. Курыкмагыз, ул үзебезнеке. Чыгыгыз әйдә. Ул безгә ярдәм итәргә килгән. Хәзер без агач янына тизрәк барып җитәрбез.
Менә ул агач. Аның сумаласы бик нык ябыштыра. Минем арттан. Әйдәгез, умартабызны шул агачка күчерик. 1, 2, 3. Келіп жеттік. Йорт иесі, бізге бұл ағашның сумаласы керек. Біз барысын да әзірләп қойдық. Умартаны бір кетіп қойығыз. Әйдә, бер. Қадірлі қонақны қаршы алырға әзірленерге вақыт. Мұнда тұзақ болашақ, сумаланың ағып түшу траекториясын текшерик. Хәйләләп, бұжанны мұнда кетіреге керек. Так, хәзір сумаланы әзірлейміз. О? Болға шоғанмы? Әйе, әлбәтті. Болды, әзір. Бұжанны хәйләләп кетіресі генә қалды. Миңа тағын бал керек. Бал! Ахмақ бал құртлары! Тілесе қоя бал ташларға! Бал! Бал! Ихтибар, барығыз да әзір ме? Дұшман келіп жетті. Исәнмісіз? Минем балым қоя! Менә, рәхим итегез, сезнең балығыз яңа гына җыелган. Бал! Нинде ауыр сумаласың бұл? Мә, тұт балыңны. Менә, иң мөһиме, төгәл булырга кирәк. Біз құтылдық! Бал қабат өзімізге қайтты! Кеттік сабан тойға! Қазір мен сізге көрсетем! Өзімні кемсітірмем! Ох, сен янлаш яуыз! Рома! Қойшығыз! Қойшығыз! Тезірек қойшығыз! Үшіп кетейік мұндан! Әйді! Жібер мені аш көз! Рома, қолыңны суыз! Туқтағыз, қоя барасыз сіз. Біз оларға ярдәм итәргә тиеш. Сен нәрсә? Біз нишек ярдәм итик? Бу жан шундый зур һәм көчле, ә без бик кечкенә. Олар бит безгә ярдәм итәргә теләгәннәр иде. Без аларны ташлап китә алмыйбыз. Безгә бик кызганыч нәни умарта корты очты гайда. Безгә китәргә кирәк, алайса соң булырга мөмкин. Юк, мин калам, мин аларны ташлап китмим. Демон, туйдырдың сен мені! Кет бар! Біз жеңешекбіз. Тотын, Зüleyxa! Нәни умарта корты дөрес әйтә, бездән башка җиңә алмыйлар аны. Бергә булганда без көчле. Энҗе бертеге. Бер, Иде! үч! Ой! Барып чыкты. Җиңдек, Рома. Біз жеңдек! Йорт иесі, кеттік тезірек!
Шулайда син ник кире килдең соң? Ничек инде? Сез безгә бик зур ярдәм күрсәттегез. Мин сезне ташлап китә алмадым. Шулай бит? Моның өчен без сезгә рәхмәтле һәм ихтирамлы. Димәк син рәхмәт һәм ихтирам. Безне онытмагыз! Хәүеф хәтәрдән куркып тормыйча, ярдәмгә ашык якын дустыңа. Бергәлектә көч, шуны онытма. Бер ни дә каршы тора алмый аңа. Күрдеңме? Ничек мин аны? Күрдем инде, күрдем. Эх, бу егетләрне. Tağın uçtum. Tügünde de mında. Ondan sumala. Oy. Әйтәм бит, бер көн